Башкортстанның халык шагыйре Әнгам Атнабаев. Шундый чак була кайчак. Фидан Гафаров казмала. Шундый чак була кайчак. Күңелеңне болыт каплап, кояшың көлмәгән чак. Шатлыклардан шатланмаган, кайгыдан көймәгән чак. Йөрәгеңне учка салып, йодрыкка тинәгән чак. Башыңны кая барып, бәрергә белмәгән чак. Шундый чак була кайчак. Нәкъ шул чакта әллә кайдан әнкәңнең кулы мыный, үбешкәндә сөйгәнеңнең бер кайнар тыны мыный, аерылганда давылларда ах дигән тавыш мыный, гомер буе гел үзенә чакырган сагыш мыный, бер моң килеп сыйпап үтә, сызлаган йөрәкне сак, һәм күңелдә балкып китә дәртле чак, куәтле чак. Шундый чак була кайчак.